Ел сайын Рамазан айы башланган шук милләт йортында ифтар көннәре язылып беткән була. Быел гомумән мәчетләрдә, җәмәгать туклану урыннарында ифтар аеруча күп оештырыла. Шушы көннәрдә Туфан Миңнуллин истәлегенә багышланган ифтар үткәрелде. Милләт йортыннан Мөршидә Җихан репортажы. Туфан ага Миңнуллин истәлегенә багышланган ифтар Габдулла Тукай вафат булган көндә узды. Күренекле шәхесләребез рухына дуга кылудан башланган мәҗлестә 100дән артык кеше катнашты. Аны оештыручы, язучы, драматург Данил Салихов искәртүенчә, алар барысы да милләтебезгә хезмәт итүче күренекле шәхесләр. Такларга да килгән идем. Кирләнеп биттем үзем, дөньяны баклый алмадым. Трибунадан көчле итеп чыгыш ясардай, үз фикерен җиткерердәй депутатлар бүген җитми. Законнарны сез укырсыз инде, мин чыгыш ясыйм дип әйтә торган була башка депутатларга Туфан ага. Ул һәр вакыт иң кирәкле сүзне әйтә белә иде. Ходай Тәгаләнең булышлыгы 90-нчы елларда шушы безнең диннең яңадан туруы башланды бит. Мәчетләр салу, диннең туруы башланды. Чыннан да менә хәзер соңгы елларда кеше аңлый башлый, кешенең аңына килә башлый, конечно, улгая барган сайын. Мин үзем дә менә уразаны берничә еллар полностью булса тотам, менә хәдә без уразада менә иптәшем белән уразада. Бу соңгы елларда гына шушылай киң колач алган ифтарыбызны дага да үстерергә. Монда бит инде менә күрәсез, теге ураза тотмаган кешеләр булса да зурлап чакырганнар икән, мин килдем. Аннан соң менә инде безнең бийек шушындый драматургыбыз, Туфан абыйның монда рухына да дуга кылырга диделәр бүген. Шушында булгач монда инде теге ураза тотканына дип әйтеп булмый. Ураза тотмаганда күңелендә булырга тиеш кешенең. Милләт бөтенлеген, милли йөзен саклап калу иң төп бурычларыбызның берсе, ә милләтнең бер канаты мәгърифәт булса, икенчесе дин дип искәртте чыгыш ясаучылар. Чөнки Рамазан шәриф айы ул, әлбәттә безнең өчен бик кунак айы, туган тумачалар белән, дуслар белән, үзебезнең кардәшләребез белән берләшә торган ай икәнен беләбез. Туфан агага халык арасыннан чыккан дахи дип бәя бирә тәнкыйтьчеләр. Төгәлрәге ул авылда туган һәм исән чакта һәр вакыт халык арасында булды. Вафатыннан соң да Туфан Миңнуллин халык йөрәгендә яши. Әлбәттә, Туфан абый турында сөйләгәндә мин шаккатан һәр вакыт аның шәхсенә нинди зур олы шәхес, авылдан чыккан егет шул кадәр сәясәт буенча чыгыш ясый, бер вакытта да ул буш сүз әйтмәде. Аның сүзе һәр вакыт дөрес иде. Безнең җәмгыятьнең бик зур проблемаларын күтәрә торган иде һәм курыкмыйча, ялмыйча, дөресен кирләтеп Хаты тавышы белән шуларны сөйлидер. Туфан Миңнуллин исемен мәңгеләштерү өчен кылынган гамәлләр бар, әмма әле башкарыласы эшләрдә байтак. Данил Салихов күптән түгел теркәгән Туфан Миңнуллин фондын тәкъдир итте. Аның кызы Әлфия һәм җәмәгатьчелек, дин әһелләре сорау буенча Туфан Миңнуллин исемендәге хәйрия фонды ачылды. Мин шуның җитәкчесе бүгенге көндә. Шуңа күрә дә бу изге эшне киләчәктә без халык белән эшләрбез дип өметләнәм һәм эшләрбез дә Аллаһы бирсә. Мин инде шушы изге йорттан шушы Рамазан аенда, шушы җомга кичендә Тукайның үлгән көне киләчәктә балалар белән дә эшләрбез, өлкәннәр белән дә эшләрбез. Туфан Миңнуллин өчен кирәкми бу. Бу әдәбият өчен кирәк, бу киләчәк өчен кирәк, бу безнең балаларыбыз өчен кирәк. Туфан Миңнуллин мондый төр очрашуларны хуплар иде, чөнки ул кешеләр белән аралашырга, тәкъдимнәрен ишетергә, фикерләшергә яраткан шәхес. Мөршидә Җихан, Таһир Хәсәнов, Татарстан яңалыклары.